дороги проходим как продукт, хочу сказать, что... Бу киштәләрдә 1000 тонна продукция ул 12 көнгә җитәрлек запас. 2008 елда тулысынча төзекләндерелгән заманча туклану департаментында Анна Поповага ризыкның ничек саклануын күрсәттеләр. Кунак яшелчәнең яхшы терелүенә игътибар итә. Көн сайын 100 тонна азык-төлек моннан мәктәп һәм балалар бакчаларына китә. Эш пандемия елында да туктап тормый. Склад аша узучы азык-төлек күләме арта гына. Объем 10%-ка үсте сентябрьдән. Яңа стандартлар керткәчә. Балаларның төшке ашы сыйфатлы һәм файдалы булырга тиеш. Бу ил президенты куйган бурыч. Айруча бу уку елында 1 сентябрьдән башлангычларны тулы составта бушлай ашаталар. Сайлап алу мөмкинлеге булсын ди Роспотребнадзор башлыгы. Моннан соң ризыкның сыйфатын ашханәдә ашалып бетү-бетмәвенә карап бәяләячәкләр. Да, у нас у старшеклассников есть меню свободного выбора за 69 рублей. Мы единственный город, который не закрыли молочную кухню в том советском образце. Файдалы гына түгел, кайнар да булсын, хәзер төп игътибар шуңа. Мәсәлән, 186-нчы күп профильле лицейның бушлай туклану менюсында бүген бәрәңге буламыгы һәм парда пешерелгән балык котлеты хәзер 2нче сыйныфларның тәнәфесе килеп җитте һәм инде алар ашханәгә төшеп җиткәнче әлеге ризык 2 минут кала аларның өстәлләренә таратыла. Бик тәмле булды. Мин бүген ашадым бәрәңге белән котлет. Миңа бик ошады. Меню 2 атна кабатланмый. Бөтен шәһәр буенча ул бердәм. Аксым, май, углеводлар һәм калориясе нормаларга туры килә. Котлеты и картошка, а капуста, салат из капусты, не соленая. Нравится? Уңай үзгәрешләр мәктәп туклануы мәсьәләсенә ата-аналарны җәлеп итү белән бәйле. Татарстанда булдырылган Мама в теме проектында инде 900 кеше. Хәзер әниләр мәктәп ашханәләрендәге ризык сыйфатын үзләре дә тикшерә ала. Әниләрнең күзәтеп торуы туклану сыйфатын яхшырту өчен бик отышлы ысул. Әлеге тәҗрибәне бөтен илдә кулланырга кирәк. Президент куйган бурычлар үтәлгән һәм тулысынча алга таба да шулай дәвам итәргә кирәк ди кунак. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.